Xeyirli kis, efirde Başkortistan televideniyasının Vatan Yanılıklar hizmeti. Bugün Respublikanın en көркем, en motor Яңа ел bayramlarının biri Президент шыршығы bayramı ötті. Дәүләт циркы бинаһы шат балалар тавышынан гыл килеп торды. Башкортстандың төрле тарафтарынан килгән 1000-гә якын балаларны президент шыршығы байрамы берләштерде. Цирк бинаһы һәм уның тирә-ягы әкият дөньясын хәтерләтте. Уның төп геройдары әлбиттә балалар булды. Президент шыршығы байрамы гомерлеккә истә калырлык итеп оештырылган. Урамда ук балаларды курсак театр артистлары оештырган тамаша каршы алды. Тирәгәндәр тулгансы бот тавынан шуды, икенчеләр аттарда һаба йөрне, өченчеләр эстесей һәм тәм-томдар белән аһиланды. Цирктың беренче һәм икенче катында оештырылган уеннардан бер бала да ситтә калманы. Кызлар һәм малайлар ихлас йырланы, Кыш бабайга арнап шигырьләр һөйләне, дәртле көйләргә өйдә басып бигүсләр дә бихисап булды. Президент шыршығының төп байрамы цирк аренаһында үтте. Башкортстан президенты исеменнән төрле олимпиадаларда һәм спорт сараларында югары күрсәткечләргә өлгәшкән һәм ишле гаиләләрдә тәрбияләнгән балаларны республиканың премьер-министр урынбасары Хәләф Ишмуратов котланы. Ул сыгышында бала елында башкарылган эшләргә югары баһа биреп, президент шыршығы байрамын ошо елга йомгаклау сарахы буларак оештырылуын билгеләде. Премьер-министр урынбасары республикада балалар мәнфәгатен яклау бала елында гына түгел, һәр вакытта ла тәү бурыч буларак кыналуын президенттың Башкортстан балалары программаһы баны дәлилләүче документ икәнен дә әйтеп үтте. Башкорт һәм рус телләрендә алып барылган президент шыршығы байрамы артабан йыр, бию, уен, көлке, цирк артистлары тамашаларынан корылды. Балалар ардаклы Ерсафира Килдияровның моңлы тавышын тыңланы. Хореография училище талиптары, республикада гына түгел, Рәсәйдә лә киң танылу яулаган Браво ансамбле сыгыштарын алкышланы. Кыш бабай менән Карһылу да онытылмаслык минуттар бүләк итте. Балаларга мул һәм күркәм бүләкләр дә тапшырылды. Фәһемле Башкортстан энциклопедияһын, бер күнәк конфет һәм йомшак уенсык һәр баланың күңеленә хуш килде. Республиканың министрлар кабинеты Башкортстанда медицина сәнәгатен үстерү концепциясын расланы. Белгечләр фикеренчә, бу документта буйымга ашыру, аз сыгымдар кулланып, һаулык хаклау селтәрен яхшыртырга һәм халыкты медицина кәрәк-яраклары белән тәэмин итүгә булышлык итәсе. Концепцияның беренче бүлеге дарулар, медицина кораллары белән тәэмин итү һәм уларны җитештерү буенча дәүләт сәясәтенә арналган. Документта шулай ук республика медицина сәнәгать товарларын тышкы базарларга, башлыса буендырыклы дәүләтләр берләшмәһе базарларына сыгару юнәлешләре дә билгеләнгән. Ошо көндәрдә һыгылмалы материалдар һәм курылмалар заводының мәдәният сараенда Өфөнең Совет районы мәгариф идаралыгы һәм районның яшьләр белән эш итү бүлеге оештырган Лидер 99 конкурсының финал ярышлары үтте. Конкурс 3 этаптан торды. Беренчеһе мәктәпләрдә лидерларны асыклаһа, икенчеһе улар арасыннан иң тапкыр, иң акыллы оештыру һәләтенә ия булган укучыларны хайлап алуды максат итеп куйды. Бұл этапта Совет районының 23-нче, 27-нче, 95-нче, 117-нче һәм 134-нче мәктәпләрендә белем алган 5 укучыга финалда катнашу хокугы бирелде. Уларның һәр береһе 15 минут эчендә үзләре белән таныштырып, йыр-моңга маһирлыктарын, телмәр һөйләү осталыктарын, төрле катмарлы хәлләрдән чыга белүләрен, оештыру һәләтләрен күрсәтте. Бұл ярышларда иң күп мәрәҗә яп, 23-нче мәктәп укучысы Игорь Красняков еңү яуланы. Икенче урын 117-нче мәктәптән Андрей Самохинга, 3-нче урын 134-нче мәктәп укучысы Дмитрий Гавриловка бирелде. Совет районының мәгариф идаралыгы начальнигы Людмила Фадеева әйтүенчә, бындай конкурс 3-нче ел үткәрелә һәм ул киләсе елларда ла оештырылачак. Яңа ел алдыннан Дәүләкән калаһында елда төрле саралар үткәрелә. Үткән ял көндәрендә район мәдәният сараенда самбо көрәше буенча иң яшь спортчылар катнашты. Унда Дәүләкән калаһы һәм районы көрәшчеләреннән тыш, Өфе, Стәрлетамак, Талават, Кумертау, Мәләвез, Туймазы, Октябрьский калаһы һәм Шишмә районы спортчылары тасылыкларын күрсәтте. Ярышлар Башкортстан Конституцияһы көненә арналды. Яшь көрәшчеләрне республикабыз президентының идара эшләре рәисе Владимир Морозов, Дәүләт спорт комитеты рәисе Владимир Самородов һәм башкалар тәбрикләп, уларга еңү теләне. Был спорт байрамын Дәүләкәндең самбо 75 дип йөртелгән спорт мәктәбе оештырды. Әйткәндәй, был мәктәпте сит тарафтарда ла яхшы беләләр. Унда 25 ел эчендә 4 халыкара спорт мастеры, 6 спорт мастеры һәм 56 көрәшче спорт мастеры кандидаты исемнәренә лаек булган. Ярыштың беренче көндәрендә Дәүләкән, Стәрлетамак, Туймазы калалары спортчылары уңышлы сыгыш яһаны. Спорт байрамының икенче көнендә еңүчеләр ачыкланды.
Беренче урындарды үз авырлыгы категорияларында Дәүләкәндән Илдар Миңлеяров, Амир Исламов, Валерий Индаян, Сергей Винатовский, Константин Шаков, Стәрлетамактан Радик Ибаян, Михаил Бородункин, Күмертаудан Алексей Сапрыкин, Туймазынан Рөстәм Султанов, Радмир Чанышев, Өфөнән Рөстәм Закиров яуланы. Без сезне яңалыклар менән таныштырдык. Ошо һәм башка хәл вакыйгалар хакында ентекләбрәк 20 сәгать 40 минутта һибәрдек. Иртәгә республикала көндең алмашынусан болытлы булуы, көндез бер кар явуы, еңелсә буран сыгылу көтелә. Ел көньяк-көнчыгыштан сыгыштан секундына 7-12 метр килә. Һава температурасы республикала төндә 20-25 урыны менән 10-15 градус салкын, көндез 10-15 урыны менән 5-10 градус салкын. Өфөлә төндә 20-25 урыны менән 16-17, көндез 13-15 градус салкын. Постельный режим.